Әғуҙу билләһи минәш шәйтанир раджим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Хәзрәт буларак миңа һәм шулай ук башка хәзрәтләргә дә мәҗлесләргә күп йөрергә туры килә. Мәҗлесләр төрле була әлбәттә. Менә шул мәҗлесләр арасында бар никах мәҗлесе. Һәм никах мәҗлесендә яшьләргә ла илаһа илляллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ дигән сүзне әйттерәләр. Менә минем игътибар иткәнем бар, үземә күрә бер статистика алып барам, 50%-тан артык яшьләр бу сүзне әйтә алмыйлар. Нишләп әйтә алмыйлар икән? Һәм гомумән алганда бу сүз мөһим микән мөселман кешесе өчен? Менә шуның турында бүген бераз сөйләшеп китик әле. Белгәнебезчә, ла илаһа илляллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ бу ислам диненең төп нигезе. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ла илаһа илляллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ сүзләре ди, ул җәннәт ачкычы ди. Димәк, ачкычың булмаса, җәннәт ишекләреннән керә алмыйсың. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ла илаһа илляллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ сүзен әйткән кеше тәмухка кермәс ди. Димәк, менә бу сүзләр мөселман кешесе өчен аның гомерендә иң мөһим сүзләр булып санала. Бу сүзләрне шәһадәт сүзләре дип әйтәләр. Һәм икенче бер варианты кәлимәту тәүхид, тәүхид сүзе. Яки кәлимә таййибә. Аны татар телендә дә очратырга мөмкин, дога кылганда, бу инде яхшы күркәм сүз дип тәрҗемә ителә. Икенче бер хадисләрдә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ла илаһа илляллаһ сүзен иң яхшы сүзләр җир йөзендә дип безгә аңлата. Менә бу яшьләрнең ла илаһа илляллаһ сүзен белмәү, ул бит әти-әниләренең бу сүзне өйрәтмәү дигән сүз. Гаип яшьләрдә түгел. Гаип аларның әти-әниләрендә. Русча сөйләшергә өйрәтәләр, татарча, инглизчә, инде төрле әдәби китаплар укырга өйрәтәләр. Ә шушы ла илаһа илляллаһ сүзен әйтергә өйрәтмиләр. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, мөселман кешесе өчен зур гаип булып санала. Чөнки бу сүзне әйтергә баш тартсаң, син мөселман булып саналмыйсың. Кемдер әйтә бит, менә дин ул күңелдә булырга тиеш. Нәрсәгә аны тел белән кычкырып йөрергә, нәрсәгә аны күрсәтергә, нәрсәгә теге дини киемнәр кияргә диләр. Дин күңелеңдә булса шул җиткән. Ләкин бу алай түгел. Ни өчен? Чөнки күңелеңдә синең теләсәң нәрсә булырга мөмкин. Ләкин шушы күңелеңдәгене кешеләр алдында син ачыктан ачык күрсәтә аласыңмы? Менә карагыз әле, мин шундый дип әйтә аласыңмы? Әйтик, мәсәлән, нәрсәгә без беләбез, менә панклар дибез инде шулай бит. Алар төрле бөтен җирләренә алкалар тагып, татуировкалар ясатып йөриләр. Нәрсәгә алар тышкы кыяфәтләрен шулай үзгәртәләр? Ички халәтләрен күрсәтергә телиләр. Ислам динендә шулай. Синең ички халәтеңне, дини халәтеңне тышкы якка күрсәтүдән баш тартсаң, димәк, монда ниндидер сәбәп бар. Бәлки син ышанмыйсыңдыр бу ички халәтеңә. Менә шуңа күрә дә кеше ислам диненә килгән вакытта аннан таләп итәләр шәһадәт сүзе әйтүне. Шәһадәт сүзе ул әйтелә: әшһәду ан ла илаһа илляллаһ ва әшһәду анна Мөхәммәдәр Расулуллаһ. Яки әшһәду ан ла илаһа илляллаһ ва әшһәду анна Мөхәммәдән габдуху ва расулуһ дип. Әшһәду дигән сүз истәлә ла илаһа илляллаһ сүзләренә. Бу нәрсәне аңлата? Бу сүз мин таныйм. Мин шәһадәт китерәм. Мин раслыйм. Аллаһы Тәгаләдән башка табынырга лаеклы зат юк, һәм Мөхәммәд аның илчесе, аның пәйгамбәре. Менә шушы мин таныйм, мин раслыйм дип кеше алдында син аны әйтмәсәң, кешеләр алдында син мөселман булып саналмыйсың. Чөнки син нишләптер моны танудан баш тартасың. Үзеңне мөселман итеп күрсәтүдән баш тартасың. Ә сәбәбе нәрсәдә? Уялу, курку, бәлки ышанмауда булырга мөмкин. Менә шуның өчен дә безнең ислам динендә дингә керүнең билгесе шушы сүзләрне әйтү булып санала. Димәк, татар кешесе бу сүзне әйтә белмәсә, үзен ул мөселман дип йөри, әмма аның мөселманлыгы димәк нәрсәдә чагыласың? Һич югында шушы сүз белән булса да, шушы сүзне әйтеп булса да, ул үзенең мөселман икәнен күрсәтергә тиеш.
Күп кенә кешеләр бу сүзне әйтә белсәләр дә, бу сүзнең мәгънәсен белмиләр. Хәтта кайбер намаз укыган мөселманнар да. Ничек кенә бу сәер яңгырамасын. Чөнки Аллаһы Тәгаләдән башка табынырга лаеклы зат юк дигән сүз нәрсәне аңлата? Бөтен файда һәм зыян Алладан. Димәк, әгәр дә син әйтәсең икән, мине эшем ашата дип, ягъни зарплатым, хезмәт хакым ашата дип, димәк син бу сүзнең мәгънәсеннән чыгып китәсең. Ашата Аллаһы Тәгалә. Хезмәт хакы ул шушы акчаның килү бер юлы гына, ысулы гына. Яки син әйтәсең икән, мине шушы дару давалады дип. Давалый Аллаһы Тәгалә. Дару ул бер сәбәп кенә шушы дәваны, шифаны алу өчен. Һәм башка шуның кебек мисалларны китерергә бик күп була. Менә шушы ла илаһа илляллаһ сүзенә тугры булган кеше, ул бер вакытта да Алланы исеннән чыгармый. Аның уйлаган фикерләре, сөйләгән сүзләре, эшләгән эшләре шушы дингә туры килә торган була. Хәтта мондый кешенең күзе дә тими. Мәсәлән, ла илаһа илляллаһ сүзе белән яшәгән кеше берәр нинди әйбергә караса, берәр нинди матурлыкка караса, ул нәрсә ди? Субханалла, машалла ди. Ягъни бу матурлык, бу әйбернең камиллеге үзеннән үзе түгел, Аллаһы Тәгаләдән килгән. Чөнки ул әйтә, бөтен файда һәм зыян Алладан. Шулай ук, әгәр дә берәр кешенең баласы булмаса, ул кемнән сорый баланы? Алладан сорый. Берәр кешегә акча җитмәсә, кемнән сорый акчаны? Алладан сорый. Һәм шулай ук инде берәр кеше киресенчә авыру, фәкыйрь булса, авыр хәлдә булса, башкалардан көнләшми ни өчен? Бу хәлем минем Алладан ди. Менә шулай итеп ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ дигән сүз ул тормыш образына, тормыш рәвешенә әйләнә. Һәм инде кеше әгәр дә шушы сүзләргә тугры булып каласы килә икән, яшисе килә икән, димәк ул үзенең тормышын да шушы сүзләргә карап үзгәртә. Менә шуңа күрә бу сүзләрне әйтеп, үзенең мөселманлык икәнен күрсәткән кеше дә инде шушы сүзләренә тугры калып гамәл кылырга тырыша. Ягъни намазга якынлаша, уразага һәм башка шундый дини гыйбадәтләргә. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, кай вакытта безнең шушы күңелдә булган ышануыбыз никтер телебезгә чыкмый. Телебездә булган ышану шул авыздан ерак китми, гамәлгә күчми. Ул гына түгел, нишләптер бу сүзне белсәк тә әһәмият бирмичә бу сүзгә еш кабатламыйбыз. Балаларыбызга өйрәтмибез. Бит шушы ла илаһа илляллаһ сүзен көненә кимендә 100 тапкыр әйтергә кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай ди: "Мин көненә бу сүзләрне кимендә 100 тапкыр әйтәм" ди. Әгәр дә без менә шулай онытмасак, динебезнең төп асылын, балаларыбызга бу күчеп барса шушы мирасыбыз, инде мөхтәрәм кардәшләр, халкыбыз да безнең үсәр, халкыбыз да безнең үзгәрер иде, һәм тормыш яшәешебез дә яхшырыр иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.